Эфирден алқылар вақты студияда Алсын Нұриева исәмісіз. Бүгінгі шарылышының түп темалары. Вақланған оғашлы тегізленген жер. Әлмәтілінің жер кишәрлігіндегі өсінтілеріне юг итәләр. Вот такого даже я не могу сейчас ей такое и сказать, потому что она очень сильно расстроится, что в каком виде сейчас находится вот этот вот участок. Ну пусть она лачушка, но для нее это все дорого, я поэтому не могу вот так вот взять и бросить этот участок. Все-таки он, это ее память, и ей это дорого. Күн шықырлардан башлана, Урсала халқы нашар юлға зарлана. Әлігі урамның ең қотлаулы үліші шушы. Мында жейлер ішінде, машина белән үтү ішінде бұл ең қотлаулы урын. Инде күп еллар көткәннән соң халық түзмеше үз оқшасына шушы урынға булса да тоз жайып куйган. Ләкин шуңа да карамастан бу урамга башыннан ахырына хәтле капиталь ремонт кирәк. Патриотик оқыл һәм күнекмәләр ярышы. Қалабызда Татарстанда жей программасы дәвам итә. От Альметьевского муниципального района было подано 43 заявки, среди которых 3 стали победителями. Татарстанда урман янгыннары қорқынышы арқасында шторм кисәтуі иғлан етілді. Республиканың гидрометеорология һәм әйләнә тирә мөхитне күзәтү идарәсе мәгълүматлары буенча 16 июльдән 21-не кадәр Татарстанда урыны белән урман янгыннарының югары қорқынышының 4-нче классы сакланачак. Ул югары температура яки ут чыганагы булган очракта урман янгыны чыгарга мөмкин булган шартлар дигән сүз. 4-нче класс булганда урманнарда, янган, торфлы җирләрдә, шулай кипкән үләнле җир янында ачык ут кулланырга ярамый. Моннан тыш, янып торган шырпы, тәмәке төпчекләре һәм тарту трубкаларынан кайнар көл ташларга, табигатьтә булганда янучан материаллар кулланырга ярамый. Янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен үтәп, табигатькә сак карыйк. Билгесезләр фашистлар концлагере тоткынының жер кишәрлеген алмакчы була. Шундый проблема белән безнең телекомпаниягә әлмәтле мөрәҗәгать итә. Июнь башында аның бакчасында яшелчәләр үсә, чәчәкләр чәчәк ата һәм агачларында җимешләр өлгерә. Ә хәзер ул вакланган агачлы, тигезләнгән жер булып кала. Бу хакта тулырак алдагы минутларда. Была вот слива, в данный момент сливы нет, вот, то есть вот эти ягодки просто лежат. Здесь были у меня цветы разбиты, то есть я тоже... 9 июнь кичкә таба бернинди дә күңелсезлек көтмичә Светлана Вышкварка үзенең җир кишәрлегенә бара. Зыян күргән йортны, агачлар һәм түтәлләр булмавын күргәч, ул шок кичердем дип сөйли. Вазгыятькә ачыклык кертергә ашыга. Күрше участок эшләре көндез техника эшләде. 2 сәгать эчендә барысында җир белән тигезләделәр ди. То есть, как я поняла, что вот этот вот хозяин... Минем аңлавымча, әлеге җир кишәрлекләренең хуҗасы үзенең территориясеннән кала, минем территориягә дә кирип чистартырга куша. Минем бирдә агачлар үсеп утыра иде, хәзер берсе дә юк. Алар койма буеннан тигезләп, мине җирдән башка калдырырга уйлыйлар. Его рейдерски захватить и оставить меня совершенно без участка. Сантехник бакча ширкәтендә урнашкан җир кишәрлеге 60 ел дәвамында Светлананың гаиләсен яшелчә һәм җиләк-җимеш белән туендыра. 1965 елда аны Светлананың әнисе, фашистлар концлагере тоткыны Ольга Макарова сатып ала. Бала чагында аңа нацистлар үлем лагеренең коточкыч хәлләрен кичерергә туры килә. 10 ел элек ул җир кишәрлеген кызы исеменә рәсмиләштерә. Әни бу участокны ярата һәм һәр вакыт үзенә видео төшерергә сорый иде дип сөйли Светлана. Монда әтиәннәренең яшьлеге уза. Шуңа күрә үзенең дә бала чагындагы иң күңелле мизгелләре бу урын белән бәйле. Вот такого даже я не могу сейчас ей такое и сказать, потому что она очень сильно расстроится, что в каком виде сейчас находится вот этот вот участок. Ну пусть она лачушка, но для нее это все дорого, я поэтому не могу вот так вот взять и бросить этот участок. Все-таки он, это ее память. И ей это дорого. Она это... Әлеге факт буенча полициядә эш кузгатыла. Хәзерге вакытта тикшерү бара.
Мындай ишракларда жауаплылыкның бар икәнен онытмаска кирәк. Полициягә мөрәҗәгать иткәннән соң зыян күрүчеләр милекне бәяләү процедурасын үткәрергә тиеш. Аннары инде жауаплылыкның категориясе билгеле булачак. Необходимо определиться с ценой, суммой ущерба и предъявить его виновнику. Либо в рамках уголовного дела, если оно будет Зыянның суммасы билгеле булгач, киләсе адымнар да билгеле була. Зыян зур булган очракта җинаять эше кузгатыла һәм аның кысаларында хәл ителә. Зыян суммасы зур булмаса, гражданлык тәртибендә, ягъни судка мөрәҗәгать итәргә була. Башта зыянны каплау турында дәгъва язарга яки зыян китерүчегә зыянны каплау турындагы дәгъва белән судка мөрәҗәгать итәргә мөмкин. в суд с иском о возмещении ущерба к причинителю вреда. Урсала микрорайонындагы Рыжиков урамыннан Сәйит Булатов урамына кадәр юл начар хәлдә дип телекомпания безгә җирле халык мөрәҗәгать итә. Сәйит Булатов, Фәйзи Закирова һәм Солтан Галиев урамында яшәүчеләр көн саен начар юлдан үтәргә мәҗбүр. Халык белән безнең хәбәрчебез Алсу Әхмәтҗанова аралашып кайтты. Роза Зарипова бу микрорайонда 15 елга якын яши. Аның сүзләренчә, биредә йортлар белән торгызылгач, таштан юл түшиләр. Хәзер исә бу вак таштан бер исем калды. Шуңа күрә яңгыр сезонында бу юлдан машина белән узып булмый, җәяүдә йөреп булмый, ди Роза ханым. С прошлого года у нас началось... Узган елдан башлап безнең юл җимерелә башлады. Бу бит сазлы урын. Безнең бу төп чыгу керү юлы елдан ел начарая гына бара. Мондагы чокырлар инде 80 сантиметрга җитә бит. Әле ул чокырлар су белән тула. За это спасибо ему. Вот. Ну, а в этот раз, в этом году вообще ужас. Просто у нас был здесь, вот мы реально вот можно было кричать криком, потому что у нас там ямы были глубиной до 80 сантиметров. Просто вот реально яма и наполненная все это водой. Юлның бу өлешеннән Булатов, Закирова, Фәйзи һәм Солтан Галиев урамнарында яшәүчеләр узып йөри. Ә бу 60 йорт дигән сүз. Халык әйтүенчә, көзен һәм язын алар машиналар батып калып та интегәләр икән. Сколько машин уже здесь застревали, постоянно обращаются за помощью. И мой муж вот все бросает и бежит, спасает людей. Дело в том, что ни скорая помощь, ни Ни ашыгыш ярдәм машинасы, ни янгын сөндерүчеләр бу очракта безгә килеп җитә алмаячак. Аеруча көзен, язын һәм көчле яңгырдан соң нәкъ менә узган атнада яган көчле яңгырлардан соң мәктәпкә, бакчага бару бик авыр. Бу бөтенләй мөмкин түгел дисәк тә була. Вот как раз на прошлой неделе были обильные дожди. Очень сложно добираться в школу, в садики. Это вообще невозможно. Халык белән аралашканнан соң җавап алу өчен без шәһәр башкарма комитетына мөрәҗәгать иттек. Шәһәрдә һәм районда автомобиль юлларының озынлыгы 1108 км тәшкил итә. Шул исәптән шәһәр эчендә 445 км. Планлы эшләрнең зур булуына карамастан ремонт таләп итүче урамнар әз кала. Юл салу эшләре этаплап алып барыла. 2025 елда юл эшләре планына Булатов, Закирова, Фәйзи һәм Солтан Галиев урамнарының юл өслеген ремонтлау буенча чаралар кертелмәгән. Әлеге урамнарны ремонтлау буенча чаралар киләсе елга юл эшләре планын формалаштырганда каралачак. Әлеге урамның иң катлаулы өлеше шушы. Монда җәяүлеләр өчен дә, машина белән үтү өчен дә бу иң катлаулы урын. Инде күп еллар көткәннән соң халык түзмичә үз акчасына шушы урынга булса да таш җәеп куйган. Ләкин шуңа да карамастан бу урамга башыннан ахырына хәтле капиталь ремонт кирәк. Алсу Әхмәтҗанова, Олег Павлов, Яңавылкар вакыты, Луч, Әлмәт компаниясе. Әлмәттә, Татарстанда Җәй Республика проекты кысаларында үткәрелә торган иң яхшы бакчачы шәһәр бәйгесе игълан ителә. Аның төп максаты үз кешеләре белән йорт яны территорияләрен төзекләндерүче, матур бакчалар булдыручы, күп фатирлы йортларда яшәүче иң актив һәм иҗади кешеләрне ачыклау һәм бүләкләү. Катнашучылар өчен 3 номинация каралган. Иң яхшы түтәл, әкияттә кунакта тылсымлы бакча. Җиңүчеләр 3000-нән 10000 сумга кадәр акчалата бүләкләр ала алачак. Бу акчаларны киләчәктә үз участокларын төзекләндерү һәм бизәү өчен кулланырга мөмкин булачак. Калабызда үз бакчаларын, үй алды территорияләрен бизәүчеләр шактый. Шундыйларның берсе Валентина Галенищева. Ул үз йорты каршында чәчәкләр утырту белән пенсиягә чыкканнан бирле шөгыльләнә. Элегрәк тә шундый бәйгеләрдә катнашып
катнашып җиңгәндә булган. Бәйгедә катнашу өчен гаризаларны 3 июльдән 31 июльгә кадәр теләсә инде уңайлы ысул белән бирергә була. Идарәче компаниягә тапшырырга, шәхсән үсеш департаментына алып килергә яки let.tatarstan.almet@mail.ru электрон адресына юлларга. Җиңүчеләрне августта игълан итәчәкләр. Татарстанда Җәй республика программасы кысаларында чаралар дәвам итә. Әлмәттә узган шундый очрашуларның берсе патриотик квест булды. Равняйсь! Смирно! Равнение на середину. Товарищ подполковник, команда для проведения патриотического квеста «Наследника Победы» построена. Специалист по работе с молодежью прапорщик Жуматаев. Авангард яшүсмерләр клубында барган бу чара чын патриотик акыл һәм күнекмәләр ярышы. 4 яшүсмерләр клубы мавыктыргыч квестның 8 этабын узу өчен 5 кешелек 5 командага берләшә. Егетләр үзләренең эрудициясен генә түгел, команда рухында тикшерә. Шәһәрдә яшүсмерләр клубларында йөрүче үсмерләр шулай итеп үзләрен төрле биремнәрдә күрсәтә ала. Мисал өчен биредә алар сазлыклы җирләрне үтеп, атаклы гаскәр башлыклары турындагы белемнәрен тикшерә. Беренче медицина ярдәме күрсәтә. Халык телендә булган җиңү җырларын беренче ноталарыннан ук билгели алды. Поплыли туманы над рекой, выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. 8-й этап, последний, это шифровальщик называется, где участники команды проходят, отгадывают по цифрам. Шифровка зашифрована в данном этапе. Җиңү варислары квесты Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов инициативасы белән Татарстанда Җәй проекты кысаларында уза. Программаны гамәлгә ашыру барышында республика халкы һәм кунаклары һәр шәһәрдә чараларда катнаша алачак. Арасында фестивальләр, экскурсияләр, остаханәләр, концертлар һәм башка активлыклар бар. Шуның аша Татарстан үзенең традицияләрен һәм милли үзенчәлекләрен күрсәтә ала. Проект способствует созданию новых традиций. Күршефест проекты күршеләр арасында яңа традицияләр булдыруга, гаилә һәм мәдәни кыйммәтләрнең таралуына ярдәм итә. Шулай ук төбәккә туристлар да җәлеп итәргә сәбәп. Аның кысаларында 12 майдан 15 июньгә кадәр Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов ярдәме белән ишегалды чаралары бәйгесе узды. Әлмәт районыннан 43 заявка бирелеп, шуның 3-се җиңүче дип танылды. От Альметского муниципального района было подано 43 заявки, среди которых 3 стали победителями. Август айында Татарстанда Җәй программасы кысаларында узачак Күршефест ишегалды вакыйгалары бәйгесендә җиңгән Диана Маслахова проекты исә татар теленә басым ясап уза торган чаралар циклын һәм традицион спорт уеннарын үз эченә алачак. Һәр чара балаларны да, өлкәннәрне дә җәлеп итеп ял көннәрендә уздырылачак. Рәдифә Нугманова, Рамил Базартдинов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Колабызның мәдәният һәм ял паркында исә физик мөмкинлекләре шикле әлмәтлеләр өчен традицион кече сабантуй узды. Бәйрәм чарасы концерттан башланды. Барлык теләүчеләрне кислород коктейли белән сыйладылар. Парк территориясендә аттракционнар, иҗади остаханәләр эшләде. Традицион спорт ярышлары оештырылды. Бәйрәм чарасы концерттан башланды. Иң башта мәктәпкә җыенырга ярдәм ит акциясе кысаларында булачак беренче сыйныф укучыларына бүләкләр тапшырдылар. Әлмәт районы инвалидлар җәмгыяте рәисе Розалия Лукманова сүзләренчә, сәламәтлеге ягында мөмкинлекләре чикле кешеләр бәйрәмнәрдә генә җыелмый, алар өчен төрле очрашулар булып тора. Оешма башка шәһәр структуралары белән дә хезмәттәшлек итә һәм җәмгыятьтә катнашучыларның идеяләре белән рухлана. Свои идеи преподносят. Вот, например, большое спасибо нашему сотруднику, сейчас он уже наш сотрудник. Үз идеяләрен тәкъдим итәләр. Менә мәсәлән, безнең хезмәткәргә зур рәхмәт. Хәзер ул безнең социаль эш һәм терлекләндерү буенча хезмәткәребез Вилданов Альберт. Ул инвалидлар коляскаларын ремонтлау өчен остахана ачырга тәкъдим итте. Без ачты һәм ул уңышлы эшли. И он предложил открыть ремонтную мастерскую для инвалидных колясок. Любой праздник — это те люди, которые действительно целенаправленно работают
Районда мөмкинлекләре шикләнгән 12 меңнән артык кеше исәпләнә, шуларның 800-гә якынын балалар. Нефтьчеләр шәһәрендә андый кешеләр һәрвакыт игътибар үзәгендә. Бердәм Россиянең Бердәм ил уңайлы мөхит федераль партия проекты кысаларында шәһәрдә уңайлы тротуарлар, подъездлар һәм җәмәгать урыннарында махсус тоткалар һәм пандуслар төзелде. Депутатлар ярдәме белән мәгариф, эшкә урнаш һәм реабилитация өчен шартлар тудыру мәсьәләләре хәл ителә. Сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнгән кешеләр өчен ветеран терлекләндерү үзәге эшли. Анда ел саен 1000нән артык кеше сәламәтләнә. Моннан тыш районда 2 дәүләт социаль яклау учреждениесе дә үз хезмәтен дәвам итә. Инвалидлар арасында актив гражданлык позициясе булган кешеләр күп. Алар паралимпиадаларда, спартакиадаларда, спорт ярышларында, бәйгеләрдә, акцияләрдә, концерт чараларында катнашалар. Киләсе елда кеше Савонты үзенең 30 еллык юбилеен билгеләп үтәчәк. Рәдифә Нурманова, Олег Павлов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шелтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Һәм тагын бер мөһим мәгълүмат. Хәзер сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннардагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Әгәр дә сезнең яңалык безнең чыгарылышларда кулланылса, сез гарантияле бүлеккә лаек булачаксыз. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.